Казан сөйлей. 16 сағат 10 минут. Татарстан радиосы өзінің якшәмбе тапшыларын давам еттірі. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга Рәшидә Җиһаншинаның Әлфия бәхте дигән хикәясен тәкъдим итәбез. Аны сез авторның үзе укуында ишетерсез. Әлфия шая кызы булып үсте. Аның сылу гәүдәсе, нишкә биле, нәфис күкрәкләре, зәңгәр чәчәкле күлмәген киеп, чиккән алъяпкычын япса, бигрәк тә матур булып күзгә ташлана иде. Әнисе Мәрфуга кызының шундый сылу булып үсеп җитүен сизми дә калды. Яшьләйтел калганлыктан кызын күз карастай карап саклап үстерде. Ләкин ул аны иркәләп, назлап кына түгел, шыныктырып, хезмәт сөючән итеп үстерде. Әлфия дә әнисен бик ярата, һәм ул аның белән бар нәрсәнендә уртаклаша иде. Әле 7нче класста укыганда ул үзләренең физкультура укытучысына гашыйк булып, төннәр буе йокламыйча аны уйлап чыга иде. Моны әнисе сизенеп, кызыннан күңелендә ни барлыгын яшермичә сөйләп бирүен сорады. Әлфия дә аптырап калмады. Әнисен кочаклап алды да: "Мин гашыйк булдым, әнием", дип пышылдады. Йөрәгендә ни барын сөйләп бирде. Мәрфуга кызына елмаеп карады да, аның башыннан сыйпап: "Эй кызым, ул бит иләнгән кеше. Син аның төз гәүдәсе, елмаеп карауына кызыккансың. Ярамый, кызым. Син әле бик яшь, менә 10 классны тәмамла, аннан соң егетләр турында уйлый башларсың. Син аның тормышын җимерергә, хатынын хәсрәткә салырга телисеңме? Кирәкми, кызым. Үзеңне борчыма. Бу әле синең чын мәхәббәтең түгел, балалык хисләреңнең шаткысы гына. Сабыр ит. Сиңа да килер ул чын мәхәббәт." Әлфия яшьле күзләр белән әнкәсенә карады да: "Рәхмәт, әнием, син хаклы", диде. Әлфиянең җилкәсеннән тау төшкәндәй булды. Дәресләргә дә зур игътибар белән йөри башлады. Ә физкультура укытучысына ерактан гына сыпланып каравын дәвам итте. Әлфия дә башка кызлар кебек үк 10 классын тәмамлагач, Казанга укырга китәргә хыяллана иде. Ул беренче урында медицина институтын күздә тотты. Ул яхшы укучылардан санала. Тиздән соңгы кыңгырау шалтырады. Ә аннан соң имтиханнар башлана. Иптәш кызлар белән һаман шул турыда сөйләшәләр, уф дип көрсенеп тә куялар. Әлфиянең әнисе Мәрфуга кызына бөтен шартларны тудырырга тырышты. Иртәнге чәйдә я кыймак, я каймак белән сыйлап мәктәпкә озатып кала. Иштән генә: "Ходаем, бу баланы рәхим шәфкатеңнән ташлама. Тел ачкычлары бир, Раббым", дип изге теләк тели. Кызының акыллы һәм шибәр булып үсеп җитүен сизми дә калды. Әлфиянең әтисе укытучы иде. Әлфиягә 5 яшь вакытта йөрәк авыруыннан вафат булган. Мәрфуга кызын күз карасты күреп үстерә һәм бала хакы, Әлфиягә кырын караучы булмасын дип, кабат иргә дә чыкмый. Ул әле дә бик яшь күренә. Әйтерсең, алар Әлфия белән апалы сеңеллеләр генә. Авыл халкы аларга сокланып, зур ихтирам белән карыйлар. Бер көнне Әлфия йокыдан сискәнеп уянып китте. Ул сәер генә төш күрде. Нигәдер йөрәге урыныннан кузгалды. Иртәнге ашны юньләп ашамады, тизрәк дус кызы Мәликәгә чапты һәм алар мәктәпкә юл алдылар. Әлфия үзенең төшен Мәликәгә ничек сөйләргә дә белми. Мәликә сизенеп: "Сиңа ни булды, кызыкай? Син бүген бик сәерсең", диде.
Әлфия дә уф дип сулады да Мәликәгә төшен сөйләй башлады. Беләсеңме, Мәликә, мин кызык төш күрдем. Мин болында чәчәкләр җыеп йөрим имеш. Менә шунда җилкәмә ак күгәрчен килеп кунды да гырли башлады. Мин аны тотып алам дигәндә, ул очып та китте. Мәликә елмайды да, матур төш, ләкин ничек юрарга гына белмим. Сиңа берәр шатлык булыр, Әлфия, диде. Әлфия дә елмайды да, мин йокымнан сискәнеп уяндым, һәм нәрсә уйларга да белмәдем. Ә Мәликә, ташласана шул төшләргә карасаң, дөньяда әллә ниләр булыр иде. Ярый, оныт син аны, хәерлегә булсын дигән. Безнең әби шулай әйтергә куша иде, диде. Сөйләшә, юл кыска булды. Мәктәпкә килеп җиткәнне сизми дә калдылар. Ә мәктәпнең үз тормышы шау-гөр киләләр, көлешәләр, йөгерешәләр. Әлфия уйга калды. Бу бит соңгы көннәр, мәктәп белән сау булашу көннәре. Әлфиянең бала чагы, яшьлеге дә шунда калачак. Менә мәктәптә чыгарылыш кичәсе. Кызлар, егетләр матур итеп киенгәннәр, аларның укытучылары, ата-аналары кытладылар. Кичәнең соңгы эшендә яшьләр үзләре генә калдылар. Җыр, бию, төрле уеннар башланды. Көтмәгәндә Әлфиянең каршына биргә чакырып озын буйлы, бөдрә чәчле шибәр егет килеп басты. Кем соң бу? Безнең мәктәптә мондый егет юк иде бит, дип уйлап алды Әлфия. Һәм шул уйларына чумып, егет белән вальс әйләнә башлады. Егет озак көттермәде. Кемнеген үз әйтте. Мин Салихҗанның туганы, мин Зәләдән, узган ел 10 классын тамамладым, механизатор булып эшлим, исемем Илфәт, диде. Әлфия көлеп, биографиягыз бик кыска икән, ярый танышыйк. Ә мин Әлфия, диде. Илфәт кызны биленнән кыса төшеп, беләм, миңа Салихҗан сөйләп бирде инде. Безнең класста 50 дә шибәр кыз бар, Әлфия, диде. Әлфия тартыла төшеп, алай юк димәгәндер инде, диде. Илфәт тә, Әлфиям дия, үзәгем изгәләнә, дип, белми генә җырламыйлардыр инде, дип шыңшып алды. Алар килешә биеп киттеләр. Башка уеннарга да катнаштылар. Кичә беткәч, Әлфия Мәликә белән кайтырга чыктылар. Мәктәп кимасының борылуга каршыга Илфәт килеп басты. Ул рөхсәт сорап кызларны култыклады да Әлфиянең кулын нык итеп кысты. Мәликә үз капкаларына җитү белән хушыгыз дип тиз генә кирип китте. Әлфия дә ешрак атлый башлады. Аның тизрәк өенә кайтып җитәсе, бу егеткә сау бул дип әйтеп өйгә керәсе килде. Капка төбенә җитәр-җитмәс, егет Әлфияне биленнән кысып үзенә тартты да, көтмәгәндә алсу бит алмасыннан үбеп тә алды. Әлфия куркып калды. Аның бер вакытта да егетләр белән ялгыз гына калган юк иде әле. Йөрәге төп тибә. Үзе егеттән тартыла, ләкин Илфәт аны җибәрми. Әлфияне үзенә тартты. Әлфия дә артык карышмады. Менә шунда иреннәр иренгә кушылдылар. Әлфиянең күз аллары караңгыланып, башы әйләнеп китте. Һәм кичкәлгә Илфәт кочагыннан ычкынып, капкага барып ябышу булды. Иштән әнисенең "Кайттыңмы, кызым?" дигән тавышын ишеткәч, эсселе суыклы булып китте. Ул йөреп өйгә керде. Күрәсең, әнисе аның кайтуын көткән һәм ихтимал Илфәт белән кыз арасындагы хәлне күргәндер дә. Ләкин Мәрфуга ул хакта бер сүз дә әйтмәде. "Я, кичә күңелле уздымы?" дип кенә сорады. Әлфия әнисенең күзенә карады да, аны муйныннан кычып алды. "Әни җаным, мин нинди бәхетле", дип пышылдады. Анасы: "Ашыкма, кызым. Син ул егетне беләсеңме соң? Безнең авылныкымы ул?" дип сорады. Әлфия ни сәбәптәндер зур горурлык белән: "Ул мин Зәләдән, механизатор, Илфәт исемле", диде. Әнисе: "Аның турында бар белгәнең шулмы?" дигәч, Әлфия аптырап калды. "Ни алай дисең, әни?" диде. Мәрфуга кызына туры карап:
Син ашыкма, кызым. Иң элек бер-берегезне яхшылап сынашу кирәк. Менә шунда гына бәхет ишеген ача ул, диде. Әлфия килеп җибәрде. Сынашырбыз, әни. Әлбәттә сынашырбыз. Әлфия төне буе йоклый алмады. Кайдадыр еракта гармун тавышы, егетләрнең матур гына җырлаганы ишетелде. Әлфиягә әле һаман да Өлфәт капка төбендә торадыр кебек тоелды. Аның әнисеннән качып кына урамга чыгасы килде. Ләкин ничектер тыелып калды. Икенче көнне Өлфәт сагалап торып Әлфияне очратты да, аңа бер күрүдә гашык булуын, тиздән тагын киләчәген әйтеп, китеп тә барды. Ай күрде, кояш алды дигәндәй, Әлфия бу хәлгә аптырап та калды, шатланып та куйды. Дөресен әйткәндә, Өлфәт аңа ошады, ул һаман аның күз алдында торды. Экзаменнар бетте. Кызларның күбесе Казанга төрле уку йортларына документларын җибәрделәр. Әлфия белән Мәликә дә зур өметләр баглап, врач булу хыялы белән гариза һәм документларын медицина институтына юлладылар. Бу арада Өлфәт Әлфияләргә берничә мәртәбә килеп китте. Мәрфуга акрын гына егетне сынады. Егетнең үзен бик иркен һәм ышанычлы тотуы Мәрфуганы ничектер сагайтып та куйды. Өлфәт Әлфияне сагынып килә. Мәктәп бетерү уңайы белән аңа зәңгәр төстә муенса да бүләк итте. Бу хәл Әлфияне бөтенләй канатландырды һәм ул үзен бик бәхетле хис итте. Кызганычка каршы, Казанда экзаменнар уңышлы узмады. Алар башларын түбән иеп, туган авылларына кайттылар. Һәм әниләре кебек колхозда сыер савучы булып эшләргә булдылар. Өлфәт килгәч, Әлфиягә ничектер уят булды. Үзенең экзамен бирә алмавын авыр кичерде. Ләкин Өлфәт моңа ишеннән генә шатланып та куйды. Аның теләге Әлфияне үзенеке итү, аңа өйләнү иде. Минзәләдә дә чибәр кызлар күп. Тик алар Өлфәткә ябышырга тормыйлар, чөнки аның аракы эчкәч, гауга чыгарып йөрүләрен беләләр. Шуңа күрә дә аңардан ераграк йөриләр. Өлфәт тә шул тәкәббер кызларга үч итеп, актаныш ягыннан бер дигән Әлфияне үземнеке итәм, аңа өйләнәм дип, дус егетләренә мактанып та өлгерде. Әлфиянең ял көне иде. Ул иртүк торып, өй җыштырды, сулар ташып куйды һәм шактый вакыт көзге алдында чәчен тарап үрде. Сыкланып, үзенә карап торды. Ул үзенең чибәрлеген белә һәм күңеленнән мин бәхетле дип уйлап та куя. Бүген ул Өлфәт килер дип өметләнә. Шуңа күрә дә тагы да чибәррәк күрнәсе килә иде аның. Әнисе эштән кайтуга тәмле итеп кыстыбый пешерде. Мәрфуга кызының чибәрлеген күреп, нигә булай купшыландың? Әллә кияү китәсеңме диюгә, алар икәүләшеп шаркылдап көлеп җибәрделәр. Мәрфуга кызының бик яшь икәнен белә. 18 дә тулмаган килеш нинди кияү ди ул. Ишектә ашык йөзле, чиста пөхтә киенгән Өлфәт күренүгә нидер сизенгәндәй Әлфия сискәнеп китте. Өлфәтнең күңеле шат. Ул ерактан гына сүз башлап, Мәрфуганың күзенә карап, Мәрфуга апа, бир миңа кызыңны. Әлфия белән без бер-беребезне яратышабыз диюгә, Әлфия исле суыклы булып, йөзен каплап идән чыгып та китте. Мәрфуга бик сабырлык белән генә, Өлфәт,
Сез әле бик яшьләр. Синең армияга китәсең бар. Әлфия бәлки киләсе елга укырга керер. Юк, Әлфәт. Ул турыда сүз дә булуы мөмкин түгел. Йола буенча бу эш олылар белән килешеп эшләнә. Синең әтиәнең бар. Син үз белдегең белән барсында хәл итмә, диде. Әлфәтнең бу сүзләргә ачуы килде. Ул тагы да масая төшеп, Мәрфуга апа, син мине малайга санама. Минем кемлегемне бөтен Минзәлә халкы белә. Әтиәне мәсьәләсе пүстәк, алар миңа каршы төшмиләр. Минем сүз алар өчен закон, диде. Мәрфуга да кара нинди мактанчык дип уйлап алды. Һәм бик кискен итеп, юк, минем бүген таңда кияүгә бирер кызым юк, дип кырт кисте. Шул вакытта Әлфия дә йөгереп кирип, әни дөресен әйтә Әлфәт, диде. Әлфиянең куркулы йөзен күргәч, Әлфәт йомшак кына әйтеп, борчылмагыз, мин сынар өчен генә әйткән идем. Сез хаклы, Мәрфуга апа, диде. Кыстыбыйны макты чәй эчкәч, Әлфия белән Әлфәт йөрергә чыгып киттеләр. Мәрфуга аларга сыкланып карап калды. Кояш байыган иде инде. Мәсәдә авылы тау башына утырган. Аннан Агыйдел өсте биниһая зур көзге сыман үзенә ерактан тартып тора. Әлфәт Әлфияне шаяртып көлдереп, сиздерми генә Агыйдел буендагы әрәмәлеккә юнәлтте. Аның баягы сөйләшүдән соң йөрәк ярсуы басылмаган иде. Әле эчтән генә ул, Әлфия минеке булырга тиеш. Мин армияга киткәнче минеке булып калса, бер кая да бара алмас дигән фикер аның бөтен аңын биләп алган. Әрәмәлек бик матур, анда берлегән күп була. Азрак эчкә кергәч, Әлфәт Әлфияне кышып алды һәм кайнар сулышлары белән Әлфиянең кулагына: "Син минеке булып каласың. Мин сине беркемгә дә бирмим. Мин армиядан кайтуга гөрләтеп туй ясарбыз, багырым", дип пышылдады. Үзе бер кулы белән аның итәкләрен күтәрергә һәм Әлфияне җиргә салырга тырышты. Әлфиянең йөрәге төп-төп сикеренде һәм хәленең үтә дә җитди ноктага җитүен төшенеп, "Син нишлисең, кабахат", дип бөтен көче белән Әлфәтне этеп җибәрде. Әлфәт җиргә егылды. Шул вакыт Әлфия тиз генә шауып әрәмәлектән чыкты да сукмак буйлап яр буеннан искә таба чапты. Әлфәтнең "Әлфия" дип кычкыруы аңа баздан килгән аваз булып тоелды. Әлфәт Әлбияне куып җитәргә теләде. Куаклыктан чыккач, яр өстендә балыкка баручы малайларны күреп туктап калды. Эштән генә үкенерсең әле, кызыкай, дип куйды. Әлфия өйгә кайтып җитүген сизмәде дә. Капка төбендә торучы хатыннарны күреп, тынычрак булырга тырышты һәм әнисенең "Кайттыңмы, кызым?" диюенә илмаеп кына "Әйе, кайттым", диде дә өйгә кирип китте. Кирү белән ул сулкылдап мендәренә капланды. Ничек? Аның яратып йөргән егете ана шулай мәсхәрәләргә теләде. Нинди хәрлек. Бу минутта ул үзен бик бәхетсез итеп диде. Юк, ул аны башка бер вакытта да күрергә теләми. Бар да бетте. Әнисе Әлфиядән сорашып карады. Кызының борчылуын сизде ул, ләкин Әлфия бу мәсхәрәле вакыйганы әнисенә сөйләргә дә уялды. Кыска гына әйтеп, "Безнең дуслык бетте, әни", дип генә җавап бирде. Ләкин Әлфиянең йөрәге һаман сызланды. Әлфәт белән өздереп биюләрен, шаярып көлешүләрен, беренче үбешүләре аның күз алдына килде. Ничек булай булды соң бу? Эх, Әлфәт,
Әлфәт, нигә син кыз баланың йөрәген шулай яраладың? Көн артыннан көн узды, Әлфәт башка бу авылда күренмәде. Менә инде аның армияга китәр көннәре дә якынлашты, һәм ул китте. Мең 937 елның язы җитте. Май бәйрәмен авылда бик матурлап уздырдылар. Армияга киткән егетләр дә кайта башладылар. Шунда имеш-мимешләрдән Әлфәтнең бер рус кызын ияртеп кайтуын һәм Минзәләдә туй ясавын ишеттерделәр. Әлфия аңа бер дә аптырамады. Димәк, ул шуның белән миннән үч алырга теләгән. Мәрфуганың эче пыша. Кызының тиңдәшләре берәм-берәм гәүгә чыга башладылар. Теге чакта шулай каты торып кызының бәхтенә аяк шалдым әллә. Бу хакта абыйсы хатыны Хисниҗиһан җиңги белән генә сөйләште ул. Көннәрдән бер көнне Хисниҗиһан шат күңеле белән Мәрфугаларга килеп керде дә Әлфияне Актаныш базарына барырга, ягъни бызау итен сатарга булышырга чакырды. Әлфия бик аптырап калды, ләкин риза булды. Әнисе дә: "Бар, кызым, бар, бераз күңеләшеп кайтырсың", диде. Базар кайный иде. Хисниҗиһан итне тоташы белән ашханәгә сатты да Әлфия белән иркенләп базарда йөрделәр. Шундалар Хисниҗиһанның яшьлек дусты булган Рабига һәм аның кайнысы Гариф белән очраштылар. Тегеләре айвайга куймыйча Хисниҗиһанны да һәм Әлфияне дә чәйгә чакырдылар. Таңнан базарга килгән Хисниҗиһан да, Әлфия дә каршы килмәделәр, чөнки аларның чыннан да чәй ишәсләре килә иде. Гариф озын буйлы, шандыр гәүдәле, төскә артык шибәр булмаса да ниндидер сөйкемлелеге булган 25 яшьләрдәге егет иде. Ул зур игътибарлык белән Хисниҗиһанның тиенчеген кулына алды һәм бу иш хатын арасында тыйнак кына атлап арттан гына бара иде. Гариф Актанышта туып үскән, урта мәктәпне бетергәч шофер булып эшли башлый, армиядә булган, яшьтән ятим үскән. Аны әнисе яшь ярымда шушы Хисниҗиһан апасына калдырып, эшкече иреннән аерылып Үзбәкстан ягына киткән була. Гарифны Рабига тәрбияли һәм үз баласы кебек күрә. Гариф эчми, азып-тузып йөрми, быел гына үзенә йорт җиткерде. Әйе, ялгыз булгач анда күчеп торасы килмәде аның. Шәй янында дөнья хәлләрен сөйләшеп, уен-көлке сүзләр белән самавырның суы беткәнен сизми дә калдылар. Шунда Гариф тальян гармун алып су буйлапны сузды. Хисниҗиһан җырлап җибәрде. Әлфияне күпме кыстасалар да ул җырламады. Ләкин аңа ничектер бик күңелле иде. Әллә күптән җит кешеләр белән аралашмаганга, аның күңеле күтәрелеп китте. Узак кына утыргач, кунаклар юлга чыгарга булдылар. Аларны Гариф йөк машинасында булса да өйләренә озатып куйды. Мәрфуга белән Әлфия йорт мәшәкатьләре, кышка пишән әзерләү белән мәшгульләр. Җомга көн иде. Илә авышканда Хисниҗиһан Рабиганы ияртеп, бисмилла әйтеп, кунак-кунакны симәс, хуҗасы берсен дә симәс дип, көлеп Мәрфугаларның капкасын ачтылар. Әлфия ничектер сәерсенде. Мәрфуга да аптырап калды. Өйгә уздылар. Табын янында сүз артыннан сүз. Шунда Хисниҗиһан: "Мәрфуга, син аптырама. Без икәүләшеп кызыңа яучы булып килдек. Гариф бик әйбәт егет. Бер көн Актанышта очрашкач, Әлфияне бик ошаткан", диде. Шунда: "Аңа башлы күзле булырга күптән вакыт иде дә бит инде. Үзенә йорт җитештереп маташты. Егет ашаулы-чүле түгел, япа-ялгыз. Иң якыны мин инде аның", дип Рабига да сүзен дәвам итте. Әлфия кинәт югалып калды. Әлфәт белән булган вакыйгадан соң аның егетләр турында уйлап та караганы булмады.
Әнисе дә ни әйтергә белмичә кызына карады. Әлфия башын аскайып утыра иде. Яучылар тагын егетне мактадылар. Әлфиянең дә яше бара бит инде дип тә кыстырдылар. Шактый сөйләшүдән соң Мәрфуга, сонга санап килүегезгә рәхмәт. Хәзергә ни дияргә дә белмим. Әлфия үзе хәл итәргә тиеш. Без киңәшик. Сезгә җавабын җиткерербез. Зинһар гаепләмәгез дип кунакларны озатып калды. Әлфиянең башында нинди генә уйлар кузгалмады. Аның күз алдына Өлфәт килеп басты. Аның кычагыннан ышкынып әрәмәлектән шавып чыгуы, Өлфәтнең иләнеп кайтуы исенә төште. Әлбәттә ул Гарифка гашыйк түгел, ләкин Өлфәтнең аңа булган мыскыллы карашларына үч итеп булса да, ул Гарифка кияүгә чыгарга ризалык бирде. Братна дигәндә, ризалык хәбәрен алгач, Гарифның башы күккә тиде. Кичкырын иде. Мәрфугалар капка төбенә йөк машинасы килеп туктады. Рәбига белән Гариф шат күңел белән өйгә уздылар. Гариф үзен бик гади тотты. Беренче күрешү хөрмәтенә бүләк итеп Мәрфуганың җилкәсенә юка итеп бәйләнгән ак мамык шәл салды. Әлфиягә дә вәгъдә бүләк итеп француз фирмасы бәйләгән яхшы кофта тәкъдим итте. Охшар микән сиңа, Әлфия? Әгәр охшамаса, икенчесен алырбыз дип көлемсерәп куйды. Әлфия дә, әнисе дә рәхмәт кенә әйтәлдылар. Мәрфуга, менә бу кешечә ичмасам, әдәпле үзебезнең йолалар буенча бит дип уйлап алды. Аннан соң ашыктан-ашык туй хәтерләре турында сөйләштеләр. Гариф туйны тизләтү ягында иде. Рәбига да сүзгә кушылып, уракка төшкәнче бу зур эшне бетереп кую яхшы булыр дип истәп куйды. Ана белән кыз ялгыз калгач, бер-берсенә карашып тордылар да, Мәрфуга кызын кычып, "Бәхтең булсын, кызым." Аның күзләренә карап, "Әллә син һаман да Өлфәтне оныта алмыйсыңмы?" диде. Әлфия елмаеп, әнисен кочаклады. Туй бик матур узды. Һәм Әлфия өчен бөтенләй яңа тормыш башланды. Гарифның холкы йомшак, ул гына да түгел. Эштә яргаланып, кытышланып беткән куллары белән ул Әлфияне йомшак кына иркәли иде. Әлфиянең кайчак йөрәге жу итеп китә. Ни өчендер аның күз алдына Өлфәт килеп баса һәм Әлфия авыр сулап, шулай ук ул минем бәхтемне урлап киттемени соң дип уйлап кала иде. Гарифка ияләнү аңа бик авыр булды. Икенче елның язында Әлфия Гарифка малай бүләк итте. Бу хәл Гарифны күккә чиде. Ул үзен бик бәхетле итеп санады. Әлфиясен ничек кенә назларга, ничек кенә күңелен күрергә белмәде. Әлфия дә инде бу тормышка үзенең язмышы булган Гарифына ияләнә төште. Аның күңелен хәзер яңа туган бала биләп алды. Улларына Газиз дип исем бирделәр. Көннәр узды, Газиз тә пири башлады. Аннан әттә әннә дигән сүзләр барлыкка килде һәм ниһаять Газизгә 2 яшь тулды. Бу вакытта Әлфиянең тагын буенда бар иде. Икенче баласын кыз булуын теләде. Гариф та шушы теләктә иде. Авыл халкы сабан туйын уздырып, бәйрәм итеп бирде. Инде печән өсте дә җитте. Кояшлы матур таңда радио аша шымлы хәбәр, сугыш башлануы ишетелде. Бар халык елый сыкрый башлады. 2 көннән соң Гариф та чәчләрен кырдырып, аркасына капчык тагып, Тукай пароходына утырып Казанга китте. Саубуллашу авыр булды. Әлфияны кич хәл белән озатты.
Ул елый да алмады. Фақат Гариф дип пышылдап кына торды. Гариф Әлфияны тынычландырырга тырышты. Борчылма. Бу сугыш озакка бармас, Аллаһы бирсә. Мин сиңа көндә хат язып тормын. Үзеңне, балаларны сакла. Сакла, җаным, дип, аның күзләреннән, иреннәреннән үпте. Озата килүчеләр бик күп иде. Елар, шыңшу тавышлары үзәкне үзәрлек булып Идел өстенә күчте. Әлфия Гариф ышкынып киткәч, бер мизгелгә аңын югалтып җиргә чүгәләде. Кулындагы баласын тиз генә әнисе күтәреп алды. Пароходка кергәндә Гариф бу хәлне күрде, ләкин берни дә эшләп булмый иде шул. Сыкрану, сызлау авазларына гармун тавышы кушыла. Кемдер шунда: китәм инде, китсәм кала күлмәгем. Күлмәгемне энем кияр, ярымны кемдер сөяр дип, әче тавыш белән җырлап җибәрде. Пароход гудугы, гармун җыр тавышы, елаш сыкраш авазлары, яр башында калышларның да, пароходта утырган егетләр һәм ирләрнең дә башларын әйләндерде, йөрәкләрен телгәләде. Гариф вәгъдәсендә торды. Хатны бик яш язды. Хатларны ул Әлфия, син борчылма, мин кайтырмын дип тамамлый иде. Һәм сугышның дәһшәте, ут эчендә йөрүе, Мәскәү астында Вязьма тирәсендә сулганышта калулары турында ләм-мим. Шуңа күрә Әлфиянең күңеле тынычлана башлады. Көз җитте, әнисе Әлфиягә бала белән ялгыз авыр булыр, бигрәк тә икенче баланың туар көннәре җитеп килүен истә тотып, кыш чыгарга кызы янына күчеп килде. Гарифка да туган җиреннән, Әлфиядән аерылу җиңел булмады. Сугышның нәрсә икәнен дә белмәгән егетләрне беренче көннән үк Мәскәүне саклау частьләренә җибәрделәр. Радиодан ишетелгән хәбәрләрдә сугышның бик көчле барышы һәм дошманның Ленинградка якынлашуы, шулай ук Мәскәүне куркыныч астына куюы аңлашыла иде. Гариф әле беренче көннәрендә Әлфиягә хатны бик еш язды. Аны тынычландырып, үзенә куркынычлык юк дәрәҗәсендә дип аны ышандырды. Көннәр бик тиз үтте. Дошман Мәскәүгә һөҗүмен юнәлтте. Һәм Гарифларның дивизиясе Вязьма шәһәре өчен барган сугышта дошман тылында бүленеп калып, партизаннарга кушылып, каты сугышлардан соң гына үзебезнең гаскәрләргә кушыла алды. Бу көннәрдә Гариф исән калуга өметен үзгән иде. Аның күз алдында Әлфиянең сылу гәүдәсе тора. Ул җаны әрнеп аны сагына, әмма аңа бер генә юлда хат яза алмый иде. Гарифка сугыш авырлыкларын күп күрергә туры килде. Ләкин ул һаман да рухи кеше белән Әлфиясе янына әйләнеп кайтуына ышана иде. Дошманга йөз килгәндә дә мин яшәргә тиеш, мин дошманга бирелмәм дигән антын саклады. Сугышның көннән-көн кичәя баруын авыл халкы яхшы белә. Радио хәбәрләрен йотлыгып тыңлыйлар, ләкин күңел юатырлык хәбәрләр ишетелми иде шул. Әлфия Гарифтан күптән хат алганы юк. Ишмасам бер генә юл, бер генә сүз, Гариф дип кенә язсын иде. Аның кулында 2 бала. 1942 елның кышы бик салкын килде. Ягарга утыны да аннан-моннан җынаштырып кичкә юнәтәләр. Ашарга икмәк юк. Җәен әле кузгала, кышытканнар, алабыда белән аз-маз тукланалар. Ә менә кышкы көннәрне уздыруы бик авыр. Мал туарда кими бара. Аларны тукландыру чиксез авыр хәл. Әлфия ничектер сулып калды. Аның хәтта кешеләр белән дә сөйләшәсе килми иде. Төннәрен ул: Раббым, ник мине мондый бәхетсез итеп яраттың? Кайнар яшьләреннән миндәре җылына. Аның күзләренә йокы керми. Әлфия, Гарифтан күптән хат алганы юк. Ишмасам бер генә юл, бер генә сүз, Гариф дип кенә язсын иде. Аның кулында 2 бала. 1942 елның кышы бик салкын килде. Ягарга утыны да аннан-моннан җынаштырып кичкә юнәтәләр. Ашарга икмәк юк. Җәен әле кузгала, кышытканар, алабыда белән аз-маз тукланалар. Ә менә кышкы көннәрне уздыруы бик авыр. Мал туарда кими бара. Аларны тукландыру чиксез авыр хәл. Әлфия ничектер сулып калды. Аның хәтта кешеләр белән дә сөйләшәсе килми иде. Төннәрен ул: Раббым, ник мине мондый бәхетсез итеп яраттың? Кайнар яшьләреннән миндәре җылына. Аның күзләренә йокы керми.
Көннәрдән бер көнне почтальон кыз алар ишек алдына керде. Әлфиянең йөрәге шул итеп китте. Кыз аңа 3 почмаклы хат тапшырды. Әлфия карарга да курка. Кем язган бу хатны? Ниһаят күз кырые белән карый һәм Гарифның кулын танып, тиз генә хатны ача. Хат бик кыска. Әлфиям, мин исән, борчылма, балаларны сакла, Гарифың дип язылган. Ул бер мәлгә өнсез калды. Еларгамы, көлергәме? Ул исән икән. Я Аллам, исән, дип сулап куйды. Шул көннәрдә аның кызы Гарифа авырый башлады. Үпкәсенә салкын дигән. Менә инде ул озак газапланмыйча күзен дә йомды. Әле моңарчы шул балалары белән юанып яшәгән Әлфиянең бер канаты сынган кебек булды. Ул хәтта елый да алмады. Бу дөнья хәлләренең авырлыгыннан, шул баланы үлемнән коткарып кала алмауыннан аның йөрәге әрнеде. Ул хәзер яхшылыкка өметен үзде. Үзенең язмышы шулай бәхетсез булуына ризалашты. Яшьтән бәхтең булмагач, ул бәхет миңа хәзер каян килсен дигән уй аның аңына кереп урнашты. Ул үзенең яшьлеген сагынды. Әлфәт белән очрашуын, бер-берсенә булган мәхәббәтләре аның тешләренә керә иде. Йокысыннан уянуга ул бөтен бәхтен Әлфәт белән уздырган көннәрендә калган икән дип уйлады. Менә шуңа күрә дә ул бүгенге көндәге авырлыкларга буйсынды. Авылда көндә сугышта үлүче яки билгесез югалучылар турында хәбәр килеп тора. Менә тагын айдан артык Гарифтан хәбәр юк. Юк инде, ул да исән түгелдер. Юк, дип уфтана, баласы Газизен кочаклап елап тала. Ләкин тормыш авырлыгы, ничек тә тамак туйдыру дигән уй аны һаман эшкә тарта. Әнисе Мәрфуга кызының күзгә күренеп сыза баруына бик борчыла. Бер көнне ул кызының күңеле ачылмасмы дип, Гарифның җиңгәсе Рәбиганы, тагын күрше хатыны Сәлимәне дә чакырды. Менә матурын әйтеп табын әзерләде, бер ярдымда чыгарып куйды. Әлфия моңа шак катты. Әни, каян алдың буларны? Мәрфуга да аптырап калмады. Таптым инде. Яхшы кешеләр бар әле дөньяда, дип кенә җавап бирде. Шынлыкта ул ирнең сөйтеп саклаган көмеш алкасын эвакуациягә килгән бер рус хатынына сатып, бу өстәлне юнәлткән иде. Хатыннар моң-зарларын уртаклашып шәйгә утырдылар. Пары өйгә күтәрелеп киткән кайнар бәрәгене ашап, шешәдәге зәхмәтне әзрәк эчтеләр. Алар Әлфиянда кичләп булса да эчерделәр. Утыра торгач, ничектер бушанып, күңелләре җиңеләеп киткәндәй булды. Җыр башладылар. Шунда Әлфия дә, иртән торып тышка чыксам, сөяләм каеннарга, мин сөялгән каен да авар, миндәге кайгыларга дип җырлады да, үксеп елап җибәрде. Аны тыймадылар, киресенчә еласын, ичин бушатсын дип әнисе башыннан сыйпап торды. Көннәр уза. Радиодан Сталинград шәһәр өчен каты сугыш барганы һәм ниһаять фашистларның зур югалтуларга дучар булуын, чигенүләрен хәбәр итә. Авыл халкы шатланып бетә алмый. Һәрбер гаиләдән кем дә булса сугышта. Шунда ут эчендә йөри. Кайбер гаиләләрдән икешәр кеше киткән. Бик күпләрнең хәзергә бер хәбәре дә юк. Хатын-кызлар үгезләр җигеп урман кисәргә баралар. Салкынга чыдый алмый аяк-кулларын ишетәләр. Алар чыдыйлар, өметләнәләр. Менә сугыш бетәр. Ирләре, уллары кайтырлар. Бу тормыш үзгәрер дип көтәләр. Ләкин балаларның күбесе чыдый алмый. Ачлык аларны бу дөньядан алып китә. Сугыш. Каһәр суккан фашист күпме халыкны кырды.
Авыр хәсрәт чигеп, күз яшьләр куешларның исәбе юк. Әйе, бер Әлфия генә түгел, бик күпләр тилмерәләр. Күпкә барырмы бу гарасат? Сугыш бетүенең әле чиге күренми. Менә шул газапларга сугышта да, тылда да адәм баласы түзә. Авылга берәм-берәм яралы солдатлар кайта башладылар. Кайсының аягы өздергән, кайсының кулы юк, күзе күрмәүчеләр дә бар. Алар исән, туган туфракларына, якыннарына кайттылар. Хәл кадәренчә эшләргә тырышалар. Һәм алар авылдагы авыр тормыш, шыр ялангач идә утыручы аш балаларның саргайган йөзләрен күреп, явыз Гитлерга кабат-кабат нәләт укыйлар. Гарифның да хәле җиңел түгел. Сталинград өчен барган сугышларда ул яраланып госпитальдә ятып чыкты. Ләкин яралануы турында хатында бер сүз дә язмады. Аның таза сау килеш Әлфия янына кайтуына өмете бик зур. Менә шуның эчендә ул сугыш тизрәк бетсен дип үзен аямыйча утка керә. Ләкин Әлфиядән озак вакытта хатлар алмауына шомлана. Тора-бара Әлфия бу авыр тормышка, Гарифның хатлары сирәк килүгә дә күнегә. Ул хәзер улы Газиз генә исән булсын. Аны ничек тә ачлыктан, авыру сырхаудан саклап калырга дип кенә уйлана иде. Радиодан берсе артлы икенчесе яхшы хәбәрләр. Сталинградны азат итү, меңләгән фашистларны пленга алу, шулай ук күп кенә шәһәрләрне дошман кылачыннан азат итү турында сөйләнә иде. Бу сугыш гарасатының да бер чиге булды. Ниһаять радиодан Левитанның «Победа!» дип кычкыруы ишетелде. Яңадан елаш, шатлану, көлү. Исәннәрне көткәннәр шатланалар. Тол калган хатыннар, газиз балаларын югалткан аналар, вәгъдәләшеп калган сөйгән ярларына кавыша алмый калу, яраларын яңартып, күз яшьләрен түгәләр. Берәм-берәм җиңүчеләр кайта башладылар. Әлфия дә йокыдан уянып киткәндәй булды. Аның йөрәге ярсып тибә, күңеле каядыр ашкына иде. Хатын-кызлар көндә Казаннан килүче пароходны каршылыйлар. Су буенда гармун, җыр тавышлар яңгырап тора. Әлфия дә шулар арасында. Ләкин ул шикләнә. Гарифтан соңгы айларда бер хат та булмады. Башка кайтучылар хәбәр бирәләр бит. Көннәрен әйтеп бирәләр. Берничә көн Әлфия су буена барды да, аннан туктады. Юктыр инде. Гарифны сугыш бетәр алдыннан гына үтергәннәрдер дип йөрәге сызланды. Һәм ул җиң сызганып эшкә кереште. Алар ул көнне күрше Хафизалар белән бергәләп тизәктән кирпечләр ясыйлар иде. Шулай кызып эшләгәндә, күрше малае Сәгъди шауып килде. Әлфия апа, Гариф абый кайта, пароходтан үзем күрдем диде. Әлфияне яшен суккандай булды. Бер мизгел агын югалтты. Арт бакчадан чыкты һәм пароход туктый торган яр буена чапты. Аның артыннан әле яңа гына авырудан терелгән хәлсез Газизне җитәкләп Мәрфуга чаба. Әлфиянең көз буыннарының хәле юк. Атлаган саен аягы атка тартыла. Башындагы ак ягулыгы җилдә җилферди. Үзе аклын җуган кеше кебек йөрәк изгеч тавыш белән кайтты бит дип кычкыра иде. Пароходтан бер-бер артлы кайтучылар чыгалар. Күбесенең кулларында икешәр чемодан, кайсы аркасына аккордеон аскан, һәр берсен каршы алалар. Әнә Куян авылы егетен дә каршыладылар. Күбесе атка утырып авылларына юл алалар. Гармун тавышы яңгырый да яңгырый. Әлфиянең күзе берни күрми. Ул һаман чаба.
Ниһаят, пароход эченнән азрак аксап Гариф күренде. Ул аркасына аз гына әйбер салган капчык аскан, бер кулында таяк. Әлфия аны күргәч нишләргә дә белмәде. Хәтта күршин дип кулын да суза алмый, чөнки куллары тизәк измәсенә буялган. Ул тиз генә башындагы яулыгын сыпырып алды да ашыга-ашыга кулларын сөртте. Яулык астындагы озын кара чәчләр аның җилкәсенә сарылды. Әлфия нишләргә дә белмәде һәм Гарифның күкрәгенә ташланды. Гариф аның кара чәчләрен назлап сыйпады һәм Әлфиям дип пышылдады. Бу вакыт Газиз белән Мәрфуга да килеп җиттеләр. Гариф улын күтәреп алды. Мәрфуга белән ике куллап күреште. Әлфиянең күзенә яр буендагы берлегәнле куаклар янында Илфәт шәүләсе күренгәндәй булды. Ул ничектер бирешеп, мискенәеп калган иде. Бу очрашуны күзәтеп торган пароход палубасындагы кешеләр күз яшьләрен сөрттеләр. Әйе, бу Әлфиянең иң бәхетле көне иде. Ул эчендәге шатлыкны берәүгә дә аңлата алмас иде. Аның бөтен галәмгә ишетелерлек итеп, мин нинди бәхетле дип кычкырасы килде. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, сез Рәшидә Җиһаншинаның Әлфия бәхте дигән хикәясен тыңладыгыз. Ул авторның үз укуында яңгырады.